Татарстанда республика күләм Илхам шишмәсе дип исемләнгән җыр бәйгесе дәвам итә. Быел ул 4-нче тапкыр үтә. Мәшһүр җырчыбыз Илхам Шакировның иҗатын таныту, аның исемен мәңгеләштерү, яшь буынны тәрбияләү һәм халык традицияләренә җәлеп итү максатыннан оештырылган әлеге бәйгедә катнашучылар саны да елдан-ел арта бара. Быелгы бәйгенең үзенчәлекләре турында актуаль әңгәмә сәхифәсендә Илхам шишмәсе исемендәге Төбәкара җыр бәйгесенең оештыру комитеты әгъзасы Иганәче Миләүшә Гамирова һәм Сорман районы башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Индира Сәхипова таныштырыр. Әңгәмәне Ания Гыйбадуллина алып бара. Хәерле көннәр. Менә без бүген сезнең белән Илхам шишмәсе дигән гаятә матур исемле конкурс турында сөйләшәбез. Кайчаннан бирле үткәрелә ул һәм хәзерге вакытта нинди этапта? Рөхсәт итсәгез, мен әйтеп китим, чөнки бу бәйге безнең үткәреләчәк төп өлеше Сорман районында. Ни өчен дигәндә, чөнки безнең Сорман районы Яңа Бүләк дигән авылда туган Илхам Шакиров. Шушы бәйге быел 4-нче тапкыр үтә бездә. Ләкин ул 2 этапта үтә. Аның беренчесе безнең Казанда үтә. Миләүшәләр үткәрәләр монда онлайн өлештә. Инде икенчесен гала концертны Сорманда үткәрәбез. Нинди максаттан булдырылды бу конкурс? Төп максаты Илхам Шакировның иҗаты белән тирәнрәк таныштыру балаларны, яшь буында шундый хисләр уятырга теләдек инде, үзебезнең шәхесләрне белсеннәр дип. Һәрбер районда үзенең шәхесе була бит. Менә без үзебезнең районыбызның шәхесе белән бик горурланабыз. Һәм инде бүтән төбәкләрдә дә яшь буын белсен дип тырышабыз инде. Аның җырларын җырласыннар, җырлары үлмәсен дип. Шул максат, төп максат. Кеше яши бит ул, менә шулай иҗатын мәңгеләштерсәң. Сез шундый шәхесләрнең данын яклап яшәгән өчен шушы районның да даны күтәрелә бит инде, яме. У бит төбәкара. Анда катнашучылар, димәк, күп әлбәттә. Былтыр 200ләп гариза килгән безгә. Без инде аны былтыр беренче тапкыр шундый федераль уровеньна чыгарга тырыштык. Безгә инде менә аны чыгарга шушындай мөмкинлекләр тудыра безгә конгресс, бөтен дөнья конгресс, Татар конгрессы оешмасы. Һәм инде менә без бик тыгыз элемтәдә эшлибез үзебезнең Сорман муниципаль район башлык рәисе белән. Һәм инде ярдәмчеләре белән алар безгә бик нык ярдәм итәләр. Бу бәйгене үткәрергә шулай ук региональ Ак Калфак оешмасы җитәкчесе Кадрия Раисовна. Ул да безгә булыша. Менә шулай бердәмләшеп, бергә без шушы бәйгене оештырдык инде. Сөенече шул яшьләр тартыла, чөнки анда безнең ялгыз вокал номинациясе бара бит инде, анда татар халык җырларын башкарга тиеш алар Илхам ага Шакировның репертуарыннан һәм инде татар шигырьләренә автор башкаручылар, анда композиторлар, шагыйрәләр, автор башкаручылар җырлар бар бит. Менә шулар җырларыннан да 2 бала 2 җыр белән катнашырга тиеш. Шунысы сөенечле, менә яшьләр барбыр да тартыла. Анда яшьләр генә катнашмый бит инде, әйтеп киткәнчә. 6 яшьтән 21 яшькә хәтле балалар катнаша. Аларга нинди критерийлар куела? Нинди шартлар? Конкурс булгачтан бит инде ниндидер шартларга җавап бирергә тиешсең, ниндидер таләпләр куелган булырга тиеш, димәк, әйеме? Менә шулай әйтеп киткәнчә 2 номинация, 2 җырларга тиеш бит инде алар, татар халык җырлары. Ә без белгәнебезчә Илхам ага Шакиров бит ул күп кенә җырларны үзе язган, ләкин ул аларны татар халык җырлары дип билгеләгән. Менә инде икенчесе аларның киемнәре шулай ук милли булырга тиеш. Үзләрен ничек тоталар сәхнәдә, милли киемнәрдән булырга тиешләр инде. Туры килергә тиеш. Эмоциональ фоннарында бөтенесенә игътибар итәбез инде без аларны сайлап алганда. Һәм безнең тәҗрибәле жюри белән сайлыйбыз бит инде. Безнең менә быел да 15 январьда үтә беренче этабы. Анда безнең Зөһрә Сахабиева катнашачак, Зөһрә Шарифуллина, Азат белән Алина Каримовлар катнашачаклар. Инде гала концерт әйтеп киткәнчә 16 февральдә Сорман авылында үтәчәк, Сорман районында үтәчәк. Бик матур була безнең анда концертыбыз, гала концерт итеп оештырабыз без аны.
алып баручылар чакырабыз. Шундай матур безнең сценарий язылачак. Безнең сценарийның авторы һәм режиссеры Алмаз Нургалиев. Былтыр бик шундай тематически булган безнең шул өлешләрдә Илһам Шакировның бөтен яшь чагындагы бөтен иҗады юлын күрсәттеләр. Балалар башта шуның белән таныштылар. Әйбәт булды инде, бик яхшы оештырдык дип әйтсәк тә була инде, мактаны булмасын инде. Тагын да яхшырак, тагын да камилрәк, камиллекнең бит чиге юк, әйеме? Быелгы конкурсыгызда шулай нәтиҗәле, матур булсын. Рәхмәт әйтеп каласы килә менә шуны оештыручыларга барысына да.